İsənlərmisiz жаныкайларым? Хәлләрегез ничек Сезнең белән шибәр, сөйкемле, үткен, шимитеп алырга яратучы Ләйсән Махмутова. Мин төпле, әмма шат күңелле, шаян кешеләрне яратам. Юмор хисе ташып торган кеше белән аралашуы түтелдән әле генә изеп алынган җиләк ашау белән бер бит ул. Лайыклы хитта катнашучы җырчылар ни дәрәҗәдә юмор белән дус? Гомумән, бармы ул татарда юмор? Бәлки, юморның милләте юк та, лайыклы хитне карый-карый сөйләшик әле бер рәхәтләнеп. Безнең хит-парадта 7 гомер исемле җитди лирик җырлары белән катнашсалар да, Гөлназ белән Илсур Шарипҗановларның миңа шаян образлары ошый. Алар дәртле җиңел җырлары белән тамашачыны кузгата белә. Тамашачыны күреп, үзләре дә куражга китә. Каян беләм икән сине, күрешкән без микән инде, очрашканбыз инде әллә, узган үткән бер гомердә, җитмәс кебек җиде гомер, яратырга сине җирдә, нигә көннәр атналарда, җиде генә, җитмәс кебек Yaşar için senin bilen bir tuğtamı kapatlıyım Sine süyem, sine süyem Yakın kebek yüzün uzun Tanış kebek Әллә үткән тормышларда Гашыйк булганмын мин сиңа Җитмәс кебек җиде гомер Яратырга сине җирдә Нигә көннәр атналарда Җиде генә Җитмәс кебек җиде гомер Яшәр өчен синең белән Бер туктамый Яратырга сине җирдә Нигә көннәр атналарда Җиде генә Җитмәс кебек җиде гомер Яшәр өчен синең белән Бер туктамый кабатлыйм Сине сөям Бер туктамый кабатлыйм Sine süyem Min әйтәм, бар иде безнең дә алар кебек чаклар. Шәүләп сәхнәгә чыгып басып, елмайып бер күз кысайдык та, залдагы егетләрнең хушын алайдык. Биеп җибәрсәкме, концертта хатыннары белән килгән ирләрнең дә авызлары ачылып калайды. Зарланмыйм, без әле дә махыр бирмибез. Ләкин үз дәрәҗәбезне белеп, читтән генә яшьләрне күзәтәбез. Ямеле. Башка бер сүз дә әйтмим, яме? Күтәрелә томан, бишек жарасыман, аңламың
çeşmeleri akanda. Dağın dağına jaram, doğan yakının olan, şınlap çeşmeleri akanda. Bolaşağım ile yemle ineş güle, jilekli olanım hoş ise. Doğaylarını gizip, sularını da yüzüp, seni de güne yaşaysın. Doğaylarını gizip, sularını da yüzüp, seni de güne yaşaysın. Akdılqınlar oynay, көңіл сүйініп туймай, тәуге нұрлар гүлге себелер. Талпынырдан ишек, көзім яшыл ишек, тағын сені де сенде тебірәлер. Талпынырдан ишек, көзім яшыл ишек, тағын сені де сенде тебірәлер. Туғайларыңа кезіп, соларыңа езіп, сені де гүлі яшайсың. Сені де гүлі яшайсың. Сені де гүлі яшайсың. Татарда юмор бармы? Татар юморы не дейсің ол? Әгәр бу сорауларга тирәнтен җавап эзли башласак, ызгышып бетәчәкбез. Безнең буын әле татар менталитетына хас булган тыйнак юморны хәтерли һәм ылылый. Ләкин безнең балалар инде безгә кызык булган Колорадо кындызы турындагы хикәядән яки Минхаш маҗараларыннан көлми. Без исә алар укый торган, алар карый торган Европа чит ил юморны аңламыйбыз. Һәм ул башка халыкларда да шулай. Һәр чорның үз ихтыяҗы, таләбе була. Юмор яңа пешкән бутка кебек, менә хәзер тәмле. Җырларның язмышы шул исәптән шаян җырларның язмышы да башкачарак. Бәхетлерәк. Аларны 30-40 елдан соң да яңа гына иҗат ителгәндәй җырлап була. Алия Мөбәрәкова башкаруында бердәм бергә җырына бәхетле язмыш телибез. Бергә булыйк, бердәм булыйк, горур булыйк, алга булыйк. Белән язмыш бирелгәндер, һәр кешегә Ходай кушканча. Алда тагын ниләр күрәчәген, белеп булмый аны үтмичә. Дөнья мәшәкате, безнең казанышлар, бергә яшәгәнгә бит рәхәт. Горур булып үтик, авырлыклар аша, сынатма син алга дип атла.
Neler olur güngülde Ükinmeskeydi uzganlarga Kuvanırga haydi bulganıga Dünya meşakkati bizning qozonishlar Birge yaşaganga bitrahat G'urur bo'lib o'tik Ağırlıklar aşa Sınatmasın olga digatlar Dünya meşakkati bizning qozonishlar Birge yaşaganga bitrahat G'urur bo'lib o'tik Ağırlıklar aşa Sınatmasın olga digatlar Dünya meşakkati bizning qozonishlar Birge yaşaganga bitrahat G'urur bo'lib o'tik Ağırlıklar aşa Sınatmasın olga digatlar Nijgar takmaklары. Нәрсе? Bir mишәрияты яки кызы чыгып җырлар дип көтәсезме? Юк. Бу такмакларны Түбән Кама егете башкара. Ни өчен Нижгар такмакларына алынган дисезме? Нәркиз Зиннатуллин Мәскәүдәге bir мәҗлестә кунакларның сәгать буе гармунга такмак әйтешкәнен күреп, таң калып кайткан. Истә калган куплетларны хәзер безгә җырлап күрсәтәчәк. Sizning uchun hozir jırlayım qisqani Hozir jırlayım qisqani Sizning bilan sezilmaydi g'umrlarning uzg'ani Uyning boshi tugarak kelib qo'ngan kubbalak Kelib qo'ngan kubbalak Bizni eshitgan bo'lsangiz ayda jırlayg birgalab Bizni eshitgan bo'lsangiz ayda jırlayg birgalab Quyosh ayga nurlarin sevishlar Nurlarin sevishlar Onlarda bizdan baxtli kunga bir ko'rishlar Onlarda bizdan baxtli kunga bir ko'rishlar Oqqishlar kelgan bizga Ketarlar mikin kuzga Ketarlar mikin kuzga Oqqishlarning muhabbatin bizlar edik sizga Oqqishlarning muhabbatin bizlar edik sizga Balam işkin kısqa köy Birini andan birini mından birini tüggenden de söy Birini andan birini mından birini tüggenden de söy Separattır kazanı Separattır
tazamı Tuğanlarım dus işlerim var Kızda tazamı Tuğanlarım dus işlerim var Kızda tazamı Vallahi da bizge nurja Vallahi da bizge nurja Vallahi da bizge nurja Üstte kiyim nişik tuza yeş Kımır şula yuza Üstte kiyim nişik tuza yeş Kımır şula yuza Юмор нәрсә ул? Юмор сиңа рәхәтлек, җиңеллек бирүче. Сине елмайта, көлдерә, нәни бала хәленә кертә. Гомере буена җитди репертуары булган җырчылар бар. Алар белән бер компаниядә калсаңмы, кытыклап көлдертүләре белән читтә торсын. Асыл ярда сүз эзләп кесәгә керә торган җырчы түгел. Чыгышлары вакытында артыгын да сөйләнми, әмма менә ул сәхнәгә чыкты. Ихлас елмайды. Аның елмаюын күреп, тамашачы елмайды. Ә елмаю рәхәтлек билгесе дидек. Яратканың беләм, күзләреңнән күрәм, әйтмәсәң дә аны сүз беләм. Куеныңда эрим, сагыш зарыны белмим, назларыңнан ташып түгеләм. Күрәм, тик мин диеп алып сулашам. Синең белән генә, синең белән бергә, әкияттәй гүзәл тормышым. Яратканың күзләреңнән күрәм, йөрәк җылың анда чагыла. Сиңа тиңнәр булмас, синсез шатлык кунмас. Җаным тәнем сиңа табына. Җиде күккә ашып, бәхетем син минем якынным. Ey canıkaylarım, min üz gümürümde artistlarını da, jırçılarını da köp gördüm.
тыштан тыныч күренеп тә, аралаша башлагач ачылып китеп, әллә нинди кызыклар сөйләп ташлаучысы да бар. Салкында торып баланган хөрмә кебек, иҗат юлы кыенлыкларын җиңә яшәрә генә баручы Гөлдания Хәйруллинага аерым хөрмәтем. Гөлдания ханым социаль челтәр битләрен күңелле итеп алып бара. Кызы белән комит рилсларда төшерә. Моңайыпта куям пайша гомернең узганына, эзләрем генә калалар юлларның тузанында, юлларның тузанында. Сизелмичә үтеп китте тагын бер ел гомерем, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем. Сизелмичә үтеп китте тагын бер ел гомерем, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем. Күпне уйласаң да булмас мәңге яшәп дөньяда, сөенеп узарга язсын Ходай биргән юллардан, тормыш дигән юллардан. Сизелмичә үтеп китте тагын бер ел гомерем, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем. Сизелмичә үтеп китте тагын бер ел гомерем, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем. Яман суйларны куып, ераккарак читкәрәк, хыялый уйлар эчендә типсен әле дим йөрәк, типсен әле дим йөрәк. Сизелмичә үтеп китте тагын бер ел гомерем, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем. Сизелмичә үтеп китте тагын бер ел гомерем, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем, һаман да яшь күңелем. Картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем. Татарстанның атказанган артисты Роман Плеханов репертуарындагы җырлар саллы һәм җитди. Ләкин аралашуда ул бик җиңел һәм рәхәт. Менә дигән егет. Репертуар дигәннән халкыбызның үлемсез җырчылары Рәшит Вагапов белән Илһам Шакировны да без йөрәккә үтә торган җырларны башкараучы дип беләбез. Әмма алар да шаян җырлар башкарган. Илһам аганың Шибәр кызга, Өмме Гөлсем кебек җырлары әле фондларда да, альбомнарда да саклана. Ләкин Рәшит Вагаповның шаян җырлары, язмалары юк. Аның Шат Мөхәммәтҗан җырын башкаруы тегәен билгеле. Минем уйлавымча, легендар артистларыбыз да сәхнәдә шаян җырлар, замана такмаклары җырлагандыр. Тик ул вакытта бөтен республикасына бер булган студия әлеге җырларны яздырып та вакыт уздырмаганнардыр.
Вак тияк дип кенә уйлаганнардыр. Кыскасы, коллегалар, җырлагыз. Бәгырьләрне телә торган озын көйләрне дә, йөрәкләргә күбәләк канатларын куя торган шаян, күңелле җырларны да башкарыгыз. Ә хәзер Роман Плехановның «Ике ярда» дигән клибына күчәбез. Ничек әйтим икән, мәхәббәт инде бүтән. Агып китсен сагыш, ярлар буйлап бездән. Ә йөрәктә ярату дәва юк аңардан. Син яракта, син кулың, сус каршы ярдан. Яраталмам юк, яраталмам юк, яраталмам юк яңадан. Гөлкәдә сине, сөю каршы яллардан. Без бергә түгел, без ятлар бүген, араларда томан гына. Arada tik ike yargına. Terezege jil kora elle son yeli. Birge utken mizgiller yuqanıda almay. Biz bakıtlaydık sular bulab baktı. İke yarda yalğız, ike uşak dirlep yandı. Yaratalmam yuk, yaratalmam yuk, yaratalmam yuk yanadan. Bilgin tesine, suyu karşı yarlarda. Biz birge tügen, biz yaklar bugün, aralarda duman gına. İke arada dik ike yargına. Biz birge tügen, biz yaklar bugün, aralarda duman gına. İke arada dik ike yargına. Җырчыларны сез мөләем, гел елмаючан итеп күрергә гадәтләнгән. Әйеме? Бу бик яхшы. Чөнки тормышыбызга алар да позитив истәмәсә ни кала? Илшат Хамадиевның социаль челтәрләренә куйган кызыклы видеолары да күпләрнең көннәрен күңеллерәк итә. Карап барсагыз, җырчыны яңаша ачарсыз. Илшат Хамадиев гомумән серле йомгак ул. Аның әллә нинди яшерен потенциаллары бардыр әле. Әнә бер җырына клип төшергән булган. Инде эшләнеп беткәч, тамашачыга чыгармаган. Чөнки яңа үтемлерәк идеясы туган. Әлегә шуның өстендә эшлиләр. Күзәткәли торырбыз. Бүген исә төп игътибар беркем түгел җырына.
Әлфия, Алмаз. Uzun sözün kıskası. Mine. Әлфия нәрсе ол? Қоя. Марсель, айда хәл итәбез моны. Марсель, минем танышларым бар, айда хәл Yok, итәбез. barıp kaytam. Өпкәләтү җиңел, кичерүе авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Аерылулар җиңел, кавышулар авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Хыянат ул җиңел, тугрылык авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Алдаулары җиңел, ышандыру авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Аралар üzülгән, ümitlәр киселгән, яшьләрең түгелгән, хисләрең üzülгән. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Жырлап кына тамак туйдырып булмый дибез. Гөлүс Хабибрахмановның һөнәрләре күп, шуңа күңеле тыныч. Лайыклы хиттара Тап син мине җыры белән катнаша ул. Сүзгә осталыгын белгәнгә бер кычак сорау бирде моңа. Мин әйтәм, көннәрнең берендә дәрәҗәле вазифа тәкъдим итеп, җыр һәм алып баруның берсен генә сайларга кушсалар, кайсысына өстенлек бирерсең? Гөлүснең җавабын һәм җырын карыйбыз. Сайларга кушканда җыр ягынмы, алып бару ягынмы? Әлбәттә инде мин җыр ягын сайлаячакмын. Чөнки мин кичкенәдән җырлыйм, балалар бакчасыннан бирле. Алып бару инде ул минем икенче планда калачак. Очрашулар, көткән күңел, үз алдына моңлана, синдә миңа килер өчен, ашык әле соңлама. Очрашулар, көтәм юлларга карап, тизрәк эзләп, тап сине мине, сагыш
Sağışlarımı tarat Uçraşular kütem yıllarga qarab Tizrek izlep tap seni minni Sağışlarımı tarat Tapsin minni Kütte bit көңіл kütte Bir күрүдә Tanırmın min Mamlı canıma dingini Uçraşular kütem yıllarga qarab Tizrek izlep Tapsin minni Sağışlarımı tarat Uçraşular kütem yıllarga qarab Tizrek izlep tap seni minni Sağışlarımı tarat Uçraşular kütken көңіл Өз алдына мұңлана Сенден меңа келер үшін Ашық әлі сыңлама Ұшырашулар күтем Yıllarga qarab Tizrek izlep Tap seni minni Sağışlarımı tarat Uçraşular kütem yıllarga qarab Tizrek izlep tap seni minni Sağışlarımı tarat Tizrek izlep tap seni minni Sağışlarımı tarat Biz хатын кызлар гаҗәеп халык инде. Нинди чәчәк бирүләренә карап, я үрле-кырлы сикерәбез, я кара кайгыга батабыз. Ак чәчәкләр димәк хисләре саф. Кызыл ярата. Сары аерылырга тели. Кызлар, ташлагыз, хафаланмагыз. Чәчәк кибетендә ирләрнең ничек букет сайлаганын күргәнегез бармы? Алар булай дип сорый. Миңа розалар бирегез, яки миңа менә бу, менә шушы, һәм әнә теге чәчәкләрдән букет ясап бирегез әле диләр. Ирләр өчен чәчәкләрнең ике төре генә бар. Роза һәм әнә теге чәчәк. Сез төсләр белән башыгызны катырасыз. Тормышка җиңелрәк карагыз. Борчуларыгыз азрак булыр. Kızganmışa taptalgan kimning ekani şul kaderli mehabeti toplangan sarı roza seni kimler taşlagan sevgilim taşlar olgaş niye süyü başlangan sarı roza seni kimler taşlagan sevgilim taşlar olgaş niye süyü başlangan sarı roza vurur şeşke kimning nazı bulagi
үземе, әллә соңгы теләге. Сары роза, сине кемнәр ташлаган? Сөйгелем ташлар булгач, нигә сөю башланган? Сары роза, сине кемнәр ташлаган? Сөйгелем ташлар булгач, нигә сөю башланган? Юл буена ташлаганнар затлы чәчәк розаны, сөюләрне шул чәчәктәй сез ташларга ризамы? Сары роза, сине кемнәр ташлаган? Сөйгелем ташлар булгач, нигә сөю башланган? Сары роза, сине кемнәр ташлаган? Сөйгелем ташлар булгач, нигә сөю башланган? Сөйгелем ташлар булгач, нигә сөю башланган? Жырлаша, шаярыша торгач, 10 лайыклы хитне карап чыктык. Хәзер сүз сезгә. Яраткан җырыгыз өчен тавыш бирә аласыз. Моның өчен 5533 кыска номерына яраткан җырыгызның исемен языгыз. Тулырак мәгълүмат Майдан ТВ сайтында. Сезнең белән аралаша торгач, илһам килде әле. Менә хәзер өйгә кайтам да, яңа шаян җыр язачакмын. Аннары мин аны сезгә күрсәтәчәкмен. Шуның белән, хөрмәтле дуслар, сау булыгыз.